Шулай ук пәйгамбәрбыз сәллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: Арбаун ман кунна фихи кана мунафикан халисан. Әгәр кешедә шушы 4 сифат булай икән, шушы 4 сифат бергә җылый икән, бу кеше шин мунафик буа. Шын мунафик. Ва ман канат фихи хаслатун мин хунна канат фихи хаслатун мин ан хатта ядааһа. Һәм инде кешедә шушы 4 сифатның берсе генә икән, бу сифат аннан юкка чыккан чыга кадәр, димәк бу кешедә мунафиклыкның билгесе була. Мунафиклыкның бер сифатының сифаты мунафиклыкның билгесе була. Изә нинди сифатлар алар? Изә тумина хана. Әгәр аңа ни булса тапшыралар икән, ул шушы ышанычны буза. Бу ышанычны шушы ишанычны бузуу хиянат ите сүз булса ул сүз тапшырар дияңа нинди сыр тапшырар мал тапшырар һәм башкасы һәм башкасы нидә булса ышанып тапшырар кана ул бу ишанычны буза дарачи сифат. икенчесе ва иза хадаса хаддаса казада агар бер нәрсә сөйли икен ялгын ны агар бер нәрсә сөйли икен ялгын Hadar. Vaqda birse vaqdasin buzon. Vaqda birse vaqdasin buzon. Wa iza khosama fajra. Birəsən bahaslaşa eken, shikten çığa. Yani bahaslaşa eken shikten çığa, ağa birəsən tortqalaşa eken, ninder qaqmaq qarşuqa kile eken, ağa nashar siz aytar eken, sin